Бүгін бізде қонақта Өзбекстанның Ташкент қаласынан келген милләттәшебез Фәнәзия Камилан кызы Уразбахтина. Хайырлы көн, Фәнәзия ханым. Исәнмесез. Ташкенттан деп әйтсәк тә, сез бит Башкортстаннан чыгышыгыз буенча. Әйдәгез, туган яклар белән, туган авыл белән таныштырып китегез әле. Мин Башкортстаннан Аскын районы Үтәш авылында туып үскәнмен. Без күп гаилә булганбыз, 7 бала, шулай үсеп, мин 10 классны бетү белән Ташкентка чыгып киткәнмен. Ник Ташкентны сайладыгыз? Ташкентны сайладым инде. Олманда урамда үсеп утыра дигәнгә киткән идек. Безнең якта ул чакны алмалар да үсми иде. Без үскән чакта алмалар урамда үсеп утыра дигәнгә Ташкентка киткәнмен инде. Менә шуннан бирле Ташкентта калгансыз. Ничә ел яшисез Ташкентта? Ташкентта уже 40 ел яшимен. 40 ел уже. Һәм үзегезнең тормыш иптәшегезне Ташкентта таптыгыз, шулай бит? Әйе, без уже 35 ел торабыз. Исеме Шәйхулла, Уразбахтин, минем үземнең кыз фамилиям Ахметова. Иде, бу иремнең фамилиясе. Ничә бала үстердегез? 2 бала үстердек. Үзебезнең бер малай, бер кыз. Малаемның Шафкат исеме, кызымның Регина исемле. Шуннан безнең тагын 3 балабыз бар. Күршебезнең балаларын карап үстергәнбез. Атасы инәсе үлгәс, шул балаларны карап үстердек. Хәзер һәммәсе дә өйләнде, укып бетерделәр. Инде миндең внукларым күп булып китте. 5 балам бар дип әйтсәм була инде. 5 бала, ялар мине әни диләр татарчалап. Шулар. Игелекле хезмәттә башкаргансың икән әле син үз балаларынан тыш, аларга да әни җылысы биргән кеше. Әйе, мине әни диләр. Әни диләр, әйе. Әни диләр, татарчалап әни диләр. Фәнәзия ханым, менә нигез сакланамы? Авылда нигез бармы? Әнием бар, минең апам бар. Апам, иң олы апам, әнием белән бергә торалар. Мин һәр ел кайтып йөримен. Кайтырга нигез бар инде. Бар, кайтып йөримен. Һәр елны кайтып йөримен. Туган нигезнең саклануы зур әйбер инде. Зур, яхшы. Авылны сагындыра инде, кайтасы килә. Менә Ташкентка барып чыккансыз бит инде. Менә татар мөхите таба алдыгызмы? Татарлар күпме Ташкентта? Татарлар бик күп, но без өйдә татарча сөйләшәбез. Минең ерем дә татар, минең кайнанам менә үткән ел гына үлеп китте инде, 95 яшендә иде. Татарча гына сөйләшәбез, безнең балаларыбыз да, внукларыбыз да татарча сөйләшәләр. Без шундый яхшы татарча сөйләшәбез иде. Аллага шөкер, менә бит. Һәм туган телне, татар телен белү ул һәрбер көн үзеннән, гаиләдән тора инде. Әйе. Күңелдән тора, күңел биргә кирәк. Күңелдән инде мин авылда үскәс, татарча гына сөйләшәм авыл. Әйе. Менә миңа Данир Сабировның концертында яңгыраган шундый сүзе ошады. Татар теле, татарча сөйләшү өчен көрәшергә кирәк түгел, татар теле саклансын өчен. Татар теле саклансын өчен сөйләшергә кирәк диде. Сөйләшергә кирәк. Әлбәттә, сөйләшергә кирәк. Сөйләшсәң, ул туган тел саклана. Әйе, шулай. Менә Ташкентта нинди эшләр башкардыгыз? Мин Ташкентта бик күп ел бер урында 20 ел эшләдем. Главный бухгалтер булып инде. Бухгалтер булып та эшләдем, материальный, расчетный инде, главный бухгалтер булып эшләдем. Шуннан тагын бер урында, шуннан үзебезнең бизнесны ачып җибәрдем инде. Семейный үзебезнең бизнес. Әйе. Малаем, кызым, балалар һәммәсе гостиница табыз, үзебезнең гостиницабыз бар. Кунакханага татарлар килеп кунак булып китә алар. Әйе, килеп китәләр, яхшы каршы аламын. Татарлар кисә вообще йөгереп йөримен. Өйгә кунак килгән сымак итеп. Әйе, өйгә килгән кебек каршы аламын инде. Шулай итәргә тырышамын. Фәнәзия ханым, менә сез үзегез шәхси эшмәкәр, үзегезнең эшегезне тотасыз, бөтен гаиләгез белән бер үк шул бизнеста эшлисез. Һәм сез әле менә шушы татар оешмасында эшләргә дә вакыт табасыз, ярдәм итәсез, булышасыз. Менә шуның өчен дә быел Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумында сезгә Татарстан Республикасы президенты рәхмәт хатын тапшырды. Әйе, бик рәхмәт. Мин көтмәгән идем инде менә шундай бик нитеп киттем, синеп киттем инде. Бу эшләргә тагын бер стимул бит инде. Әйе, менә мин әле караштырып йөримен инде. Әле Казанда да гостиница ачмакчымын. Инде үзебезнең якка, татар ягына кайтып, килеп, теге яктан бу якка килеп йөрсәк, бик тә яхшы була иде. Әйе, Башкортстан белән Үзбәкстан арасында урталыкка килеп, яхшы
яхшадым. Эшмәкәрлек белән Татарстанга кергән телисез. Татарстанга керәсем килә, Казан шәһәрендә, белмим әле ничек булыр. Ну, шулай әле кураштырып бирдем инде. Шундый уй бар, шундый фикер бар. Әйе, бар уйларым шундый. Фәнәзия ханым, менә сез Казанга икенче тапкыр гына килүегез белүемчә. Ошадымы Казан? Казан бик охшады. Миңа Казан бик охшады. Менә шуңа инде монда да ничек җәй көннәре монда килеп тормакчыбыз инде внукларым белән инде. Шулай шуңа монда бик охшады миңа Казан. Үткән ел килгән идем. Быелдан килдем, бик охшады миңа Казан. Нәрсәсе белән охшады Казан? Ну, Казан бик кешеләре шундый кунакчылай, гостеприимныйлар. Миңа бик охшады. Менә үткән ел мин бер кешене дә белмәй килгән идем, быел килгәнемдә күп танышлар белән уже таныш булып, шулай итеп башларымны күтәреп килдем. Монда күп кешеләр таныйлар, шундый булды. Сезнең андагы шәхси эшегез кайынлык дип атала. Үзбәкстанда бит инде кайын үсми дәрәҗәсендә. Ни өчен кайынлык исемен куштыгыз? Мин березовый лес дип куйганмын инде, фирма минем березовый лес. Мин бик кайынлыкны яратамын. Үзебезнең авылда урман якын булгас, һәр искә ала торган идем Ташкентта йөрсәм дә шул кайынлыкны. Инде шуңа инде минем күп ел менә шул минем фирмам березовый лес дип атала. Менә шундый березовый лес дип калды инде. Бөтен безнең ниләр инде эштә дә бөтенесе березка диләр. Шулай инде кайынлык инде кергән гостиницада күп инде кайынлыкны рисовать сатып куйганмын, шундый агачларны да кайын кебек ясатып куйганмын әле гостиница янында. Күңелгә рәхәт булып тора инде. Туган якка кайткан кебек. Кайынлык кебек инде. Бөтенләй кайтасы килү теләге юкмы? Ну, хәзер кайтасы килсә дә әле кайтып булмый инде. Хәзер балалар анда булып төпләшеп киттек Үзбәкстанга. Үзбәкстан нәрсәсе белән якын сезгә? Үзбәкстанда тоже бик яхшы, кешеләр дә яхшы. Мин кешеләрне үзем дә яратам. Шул яраткан кешеләрне инде шундый анда тоже бик кешеләр яхшы. Миңа бер кайсында анда проблема күргәнем юк. Шундый эшләрем уңып киткән. Мин 10нчы укып беткәстә чыгып китеп, шулай анда үзебезнең бизнесларны ачып, нитеп инде гаилә корып, шулай ниткәнгә инде. Гомернең күбесе шунда узган инде. Әйе, күбесе шунда иде. 15 яшьтән чыгып киткәннән бирле шунда узган. Шунда узган инде, якын инде Үзбәкстан. Әйе, менә хәзер инде бу якка кайтмакчыбыз. Әзрәк инде кайтып, килеп йөрергә. Әзрәк араларның багланышларын ныгытырга инде. Амин, шулай булсын. Менә эшегез дәвамлы булсын. Сезнең кунакчыл йөзегезне без барып күреп кайттык. Исән сау булыгыз менә. Һәр вакытта да теге татар кунакчылыгы белән каршы аласыз, матур сүзләр әйтәсез, елмаеп узатасыз. Менә бер килгән кеше икенче киләсе килеп тора. Киләчәктә дә эшләрегез дәвамлы булсын, өметле булсын, ныклы булсын. Тагын бер генә сорау. Менә Үзбәкстан татарлары ничек яшиләр? Яхшы яшиләр. Үзбәкстанда олымы яшәгән кеше юк бугай. Һәммәсе дә шунда яхшы яшәйләр. Безнең Үзбәкстан безләребез, телләребез якын булгас инде. Без үзбәкчә да, татарча да яхшы сөйләшәбез. Шуңа без яхшы. Үзбәкстанның татарлары уйлайм, барсы да яхшы яши минем кебек. Әйе. Алар теге кояшлы Үзбәкстан, ул һәр үзен нин уйный торгандыр инде ролен, һәрвакыт елмаеп торасыз. Әйе, шулай көлеп нитеп торабыз. Әйе. Узун гомер сезгә, сәламәтлек сезгә. Алла бирсә, киләсе елга яңадан шушы җирдә, Татарстан җирендә күрешергә, очрашырга язсын. Сезгә бик зур рәхмәт, мине шулай чакырган өчен. Бик зур рәхмәт. Исән сау кайтып җитегез. Үзбәкстанда яшәүче милләттәшләребезгә сәлам җиткерегез. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Сау булыгыз. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Үзбәкстанның Ташкент каласыннан килгән милләттәшебез Эшмәкәр ханым Фәнәзия Камилан кызы Уразбахтина булды. Мин Гөлнәр Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.